төрле ризык бик тәмле тоела диләр, әгәр дә 3 көн ашамасаң. 3 ай дәвамында, дуслар, без дә сезгә рецептларны күрсәтмәдек, берни тапшыру төшермәдек, чөнки без ялда идек. Бүген инде ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруының яңа сезоны, яңа 11 сезоны старт ала. Менә монда кул чабырга кирәк барысы да. Кул чабалар, зур рәхмәт, зур рәхмәт, дуслар. Инде беренче, дөресрәге 11 сезоныбызны башлап җибәрәбез. Менә мондый артист белән, менә мондый җырчы. Сез аның җырларын беләсез, һәрбер җыры хит, һәрбер җырларын итеге гитара белән дә үтүктән дә яңгырый инде аның җырлары. Менә дигән семьянин каршы алыгыз. Э, гаиләсен ул өендә калдырып, бүген үзе генә килде. Татар эстрадасы йолдызы, популяр җырчыбыз Азат Фазлыев. Азат, рәхим ит. Сәләмнәр, сәлам, Мурат. Сәлам, сәлам, Азат, хәлләр. Сәләмсез. Сине күптән күргән юк инде, нидер зур бүләкләр алып килгәнсең. Монда карап торам, карап торам да бу бүләк монда барам икән дип. Азат нәрсә бу? Азат нәрсә бу? Сез тел астына булса да куерсыз. Юк, Булат, үзен тартып ал. Мин моны Ничек дип әйтим? Юк, мин башта ни дип торам? Теге тавык чәпие дип торам. Юк, фил алып килдем. Менә шундый матур сувенир алып килдем сезгә. А, менә мин күрмичә торам бит әле. Шушындай өстәлдә матур итеп безнең фруктыларны, яшелчә, җиләк-җимешләрне куярга. А, шуның өчен бу. Әйе. Субханалла, машалла. Дөресен генә әйтмәде, сиңа кемдер бүләк иткән име? Юк. Валлахи дип әйтәм. Махсус тәмле көрәш өчен алдым. Шулай. О, Азат, алайса икеләтә дә рәхмәт инде, яме, брат. Без моны тәмле көрәштә э, бик матур бер урынга куярбыз менә шулай итеп. Менә хәлә монда куям. Яме, ярыймы? Әйе, менә монда матур итеп. Менә монда миңа калса бик яхшы. Кара әле. Бу безгә шундый 11 сезонда да уңыш китерә торган фил булыр. Амин шулай. Әллә кая теге э, берәр тапшыруда ит җитмәсә берәр ботын. Шалт. Ит кыздырып. Ит кыздырып ашарбыз. Э, НЗ. Я, Азат, хәлләр ничек? Җәйләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Узды китте? Әй, узып китте, көз җитте. Тоя алдыңмы җәйне, әллә эшләп уздымы ул? Э, ничек дип әйтим, Булат, тыелган да кебек, эшләгән дә кебек, барсы да булды. Ял да булды, эше дә булды, шуңа күрә. Урамда шашлык кыздыра алдыңмы берәр тапкыр? Әлбәттә. Димәк булган. Күлдә су коендыңмы? Юк. Күлдә ничәнче ел инде мин су коенганым юк. Булмаган димәк. Диңгезгә барып ял итеп кайттык. Ә, менә булса, ансы булган. Күлгә бардык. Диңгез дигән күлгә бардык. Яхшы, Азат, безнең тапшыруыбыз инде ның бар бит инде кагыйдәләре. Пешерергә кирәк инде. Әйе, нәрсәдер пешерергә кирәк. Шартлары бар аның әйме. Хәзер монда пәйда булачак төрле-төрле ингредиентлар. Инде бер аерым бер ризык пешерер өчен. Шуның берсе аның артык булачак, бер ингредиенты артык. Син кемгәдер э, нидер дустыңа яисә хатыныңа Алсуга шалтыратып, әйе, берәр төрле э, киңәш сорый аласың. Кара әле, кайсысы артык икән моның, менә мин нәрсәдер аңлап бетермәдем, дип э, ярдәм сорый аласың. Аннан соң җиң сызганмыйча, сиңа җиң сызганырга кирәк түгел, әйе, футболкадан килгәнсең, әйе, пешерә башлыйсың. Тапшыру ахырында инде пешеп чыккан ризыгыңны күрсәтәсең дә миңа. Тамашачыларыбызга мин дә сиңа фотода нәрсә килеп чыгарга тиешлеген күрсәтәм дә. Әгәр дә фотодагы ризык белән ну, якынча бер 80% хәт туры килсә, э, сиңа безнең тапшыруыбызның инде менә 10 ел рәттән безнең генераль партнерыбыз, спонсорыбыз булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан менә бу Кукмара табасын бүләк итәм. Э, юк икән, ачуланма инде, Азат, яме, таба бездә калачак. Менә шулай. Бу таба өчен монда тырышырга кирәк. Монда бик каты тырышырга кирәк. Безнең бит инде э, алганыбыз бар, тәмле көрәшкә килеп. Әлбәттә. Әле дә өр яңа кебек. Яңа. Сез аны кулланасызмы хәт? Кулланабыз, кулланабыз. Кулланыгыз, ул табалар сувенир булып ятыр өчен түгел, алар эшләргә тиеш, алар хезмәт итәргә тиешләр. Менә шулай. Башлыйбыз. Башлыйбызмы? Булды, киттек. Я, Азат, менә монда кара. Бик э, әллә нәрсә күп ингредиентлар юк монда, бик бай түгел монда. Ит юк. Бер помидор, ярты лимон, ит юк әле бүген. Монда нәрсә генә ит юк. Кәеф бераз кырылды. Нишләп ит юк? Кая куйдыгыз итне? Филнең ботына ябышмыйча булмастыр. Әйткәнең Әйткәнем рас килә бугай. Әйе. Азат. Монда нәрсәседер артык. Кара, сиңа э, бераз гына ярдәм, подсказка. Кәстрүл бар, димәк. Шулпа була инде. Шулпа булачак. Шулпа булачак бу. Таба булгач, димәк, нәрсәне кыздырып та алырга кирәк. Кирәк булачак. Әйе. Кайсысы артык? Әйдә, сора берәрсенә шалтыратып, Азат. Хатынга шалтыратыйм. Әйдә, шалтырат әле, шалтырат. Бу безнең чечевица түгелме соң бу? Әйе, шуңа охшаган бу. Шалтырат. Әйе. Шалтырат әле. Ә син хатын кем дип куйдың анда телефонда? Алсу. Просто Алсу. Әйе. Типа, матурым, җимешем. Белмим, әйтәм. Громкийга куй тавышын. Громкийга куй. Номер занят дип әйтә, шуңа күрә перезвони позже дигән. Димәк, хатын Булды. Хатынны үпкәләмәсен, яздырыгыз. Алсу дигән менә, Алсу. Мин уйлаган идем, сезнең ничек анда җимеш. Без җимешләрне ашыйбыз. Кояш. Кояшта кызынабыз. Кемгә шалтыратыйм? Белмим, мине сорыйсың. Так. Абый. Миңа миңа шалтырат. Ләйсәнгә Әле минем хатынга шалтырат. Ә шалтырат әле, шалтырат, әйдә, шалтырат. Кемгә? Ләйсән Гимаевага шалтырат. Чынлапмы? Чынлап шалтырат, әйдә. Шалтырат дим, әйдә. Юк, юк, аннан соң әйтергә мөмкиннәр. Нәрсә ди? Подстава дип әйтергә. Юк, юк, менә чынлап, әйдә, ушын ал әле. Аңа шалтыратканнары юк бер тапкыр да. Менә булсын әле кызык. Ә кызык эшлибез. Булат шалтыратырга кушты дигән. Булат? Юк мени номер, без җыям мин сиңа. Син нигә? Ага, белдем, ярар. Юк, бу бу Кеше хатын бу номерлары плюс, миндә бу юк. плюс, әйе, телефон Кеше номеры. хатын номерлары Булатныкы Ну, гына. ну, синең хатның телефон номеры миндә бар. Ничек шулай ул? А? Ничек шулай? Ну, эш буенча мин сиңа күп шалтыратам бит. Ничек шулай ди? Юк, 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 менә яз, Әйдә. саклап куярсың, яме? Саклап куябыз. Менә үзең сөйләш. Мин хатын белән сөйләшергә куркам бит. Мондый эшне пешерә белә ул. Хәзер, да. Алло. Ләйсән, сәлам. Сәлам. Азат Алиев Фазлыев. А, Азат, привет. Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Кара әле монда ирең мине ашыга пешергә заставляет. Сәлам, Мәҗбүр итә. Ләйсән Гимаева. Сез хәзер вакытта туры эфирда Тәмле көрәш тапшыруында. Видео түгел бит бу, әйе. Юк, юк, бу Юк, видео видео түгел. түгел. Аллага шөкер, что видео түгел. Аллага шөкер, видео түгел. Ләйсән, Ә мин монда, монда мин тоже ашарга пешерәм. синең ярдәм кирәк миңа. Үземнең хатын алмады. Әйе. Әйтәм, бар өмет Булат синең хатында дидем. Монда миңа миңа монда ингредиентлар бирделәр, әйе бит. Помидор, кишер, суган, сарымсак, лимон, чечевица һәм су. Шушыларның берсе артык. Мин нәрсә пешерәс, бу пешереләчәк аш. Чечевичный дип. Чечевичный дип аңлыйм инде мин. Әйе. Кайсысы монда минем пешергән юк. Кайсы артык? Кайсы артык ингредиентларның? Тагын тагын бер кат санап китте. Помидор, Суган, кишер, суган, сарымсак кишер, сарымсак, лимон, чечевица, һәм су. су. Мин лимон артык дип уйлап утырам инде монда. Миндә шулай. Монысы төс кертә. Миңа да сразу башыма килде лимон мәйтәм, нигә лимон кирәк? Лимонмы? Чечевичный ашка лимон салмый торган идек бит инде. Солянкага гына салалар аны. Әй, чечевичныйга салмыйлар. Кара әле, ә, техно... ә ничек пешерәләр соң? Син ярдәм ит инде Азатка, ничек пешерәләр һәм монда нәрсә эшләргә? Монда суган кишерне кыздырып саласың да, бетте китте помидор белән. Булдымы? Шул гынамы монда? Юк, чечевицаны аерым суда пешерәсең, Әйе. саласың да, калганнарын тушить итәргә кирәк инде майда. Бик әйбәт менә. Ай, хатыным акыллы инде минем, ә? Бөтенесен бергә нитәсең дә, бөтенесен бергә болгатасың да, блендер белән бжик-бжик, и все әзер. Ә, әле бжик-бжик итәргә дә кирәкмени? Ярар. Ә, бжиксыз гына. Бжиксыз да ярый безгә. Бжиксыз гына булмас микән? Булар. Ләйсән. Крем суп була инде. Крем суп була инде, әйе. Ага. Су күп салмыйбыз димәк. Әйе. Сен анасы бж-бж ит. Ләйсән, Рәхмәт рәхмәт яма бик зур. Бик әйбәт хатын белән яши икән, бик әйбәт. Менә. Менә. Вообще. Рәхмәт яма. Тәмле итеп пешер, яме кайтам. Монда Азатның чечевичный ашы белән генә тамак туй тук булмас. Ите юк. Ите юк. Рәхмәт, яма, сау бул. О, булды. Булды. Димәк, аңладык. Лимон артык дип уйлыйм. Мин дә шулай дип уйлаган идем инде. Әйдә алып куям. А? Алып куябыз хәзер. Кара. Азат, сиңа ярдәмгә киләчәк бүген. Кукмара металл савыт-саба заводының килгән менә өр яңа, күрәсеңме, өр яңа таба белән өр яңа кәчтрүл. Бер караганда болар бер төрле кебек, әйме? Охшаган. Ләкин, кара, монысында гранит ультра. Монысының төбе гади таба, бу моны газда һәм дә электр плитәсендә генә. э, куллана торган таба, ә монысы индукцион плитәдә кулланырга була. Карагыз, төбенә күрәсезме? Менә шундый вставкасы да бар әйе. Индукцион плитәгә дә ярый. Бу теге три в одном. Индукционга да ярый, электрга да ярый, газга да ярый. Аның хәтта кастрюльдә шундый. Күрдең? Бер нәрсә булмый. Бер нәрсә булмый. Мондый табаларны, кәстрүлләрне, әле аларда бар нержавейкалар, аларда шуның хәтле яңа күп продукция чыга. Быелны без заводларына барып карадык бит әле күптән түгел генә. Бөтен заводны өйрәнеп карап чыктык. Конечно, шуны нержавейкадан үзләренең тагын бер аерым заводлары бар. Анда искиткеч ул табалар, андагы продукция. Кара әле син монда нәрсә. Мин бактанасы килә безгә бик күп яңа посуда кайтты, күрәсезме менә әле. Хәтта этикеткалары да алынмаган әле. Мин бүген алам аларны. Юк, юк, син болар белән генә кулланасың бүген. Дуслар, менә мондый табалар, кәстрүлләр гомумән актив ял эчендә, әйтик анда казаннар, учаклар, мангаллар дисеңме, шампурлар. Ну, бөтен нәрсә бар инде анда менә. Кухня өчен нәрсә кирәк, теге бәлеш пешерергәме, өчпочмак пешерергәме, манты, мантоваркалары өр-яңа менә шундый яңа алып кайттык, кстати. Барысын да кибетләреннән алырга була инде, җәмәгать. Фирменный кибетләре Кукмарада бар, бар Казанда 4 адресы буенча, Павлюхин урамы 114, шулай ук Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, э, өченче кибетләре Мусин урамы 23Б, бу кварталда һәм дә инде э, Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында менә шул э, Кукмара кибетләре, фирменный кибетләре дип әйтәм мин. Болай гомумән алганда ул инде Рәсәйнең бөтен төбәкләрендә сатыла миңа калса, менә шул иң мөһиме Кукмара табасын алганда, әмма миңа Кукмар, карагыз, менә шундый язу булырга тиеш, фирменный табада. Калганнары подделка, Кукмара дип язылган икән, димәк, бу чын Кукмара табасы яисә кәстрүле. Менә шул. Аларга зур рәхмәт. Безнең белән әйткәнемчә, инде алар инде 10 ел бергә. Безнең спонсорларыбыз. Әйе. 11 елга атлыйлар. Әйе, 11 елга атлыйлар. Шулай иттереп без э, ясмык ашы пешерергә булдык. Ясмык инде чечевица. Тиз генә карап алдык. Ясмык. Тиздән. Пешерәбез, башлыйбыз. Словардан. Әйе, башлыйбыз. Э, суны бирәсең, мин моны кушып җибәрәм инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әле бит 3 ай пешергән юк бит инде. 3 ай монда килгән юк. 3 ай ял иттек. Син 3 ай буе нишләдең, Азат? 3 ай буе ял иттем, эшләдем, ашарга пешердем. Июль, август. Син пешердең. Юк инде, ну, җәй көне урамда инде кайвакытта чыгып, моны без Сез әле Сез йорт салып ята дирәсез түгелме? Йорт салып ят, йортны салып бетердек. Менә шул эчке эшләрне эшлибез. Түбәләре керде, тәрәзә куелган, ишек куелган. Хәзер эчке теге внутренний отделка бар. Иң авыр калды. Иң авыр. Акча күп киттеме? Күп, күп, күп. Буны кайнатасы түгелдер? Юк, нигә? Бергә кайнатасың шунда. Бергә кайнатасың. Әйе, ярамаган тагы. Халык сорый, акча күп китә микән дип. Кайсына күбрәк китә? Внутренний отделкагамы? Тышкы ягынамы, коробкасынамы? Халык әйтүе буенча эчке ягына диләр инде. Мин болай түли башлыйм. Эчке ягына? Әйе. А, ну, нәрсә эшлисең калды соң әле? Ничә бүлмә булачак? Ярар, әйдә әйт инде безгә. Кызык бит халыкка. Ничә бүлмәле йорт? 300 квадрат булгандыр әле ул. Әйе, 300 квадрат метр. Чынлап шул хәтле булдымы? Әйе. Юк, без бит инде кемдер бит инде мунчаларны аерым сала. Ә, сез бөтенесе шунда инде? Безнең әйе комплекс инде. Бер комплекс. Әйе, комплекс. Гаражда шунда инде. Әйе, гараждан да кереп була. Аста. Аста. Минус өчтә. Минус өчтә. Болай безнең бер этажлы гына. Подвал белән эшләдеңме ни? Юк, юк, юк. Моннан соң инде кемгә инде бүлмәләр? Өч балага. Һәрберсенә берәр бүлмә. Һәрберсенә берәр бүлмә. Моннан соң Әби килгәндә инде әбигә бүлмә, үзебезгә бүлмә инде кунакларга менә шулай. Гостевой. Барса кирәкле. Бар. Юк, балалар оядан чыгып киткәч, каласың инде аннан соң. Кайчан? Оныклар килер. Ә, оныклар? Алла бирсә, әйе. Ярар, ярар, бирсен, бирсен, Ходай. Бак, менә турыйм. Димәк, кайчангарак новосельега әзерләнеп торырга инде? Мине кем чакыра, безне Ләйсән белән икебезне кем чакыра? Без гадәттә Кукмара. Юк, без чынлап та Кукмара табасы, яисә савыт-саба күтәреп киләбез. Дөрес. Без шулай вәгъдә бирәбез, мин сүземдә торам. Алла бирсә инде. Безне чакыру выгодно. Отышлы. Алла бирсә инде киләсе Киләсе елга. Киләсе елга язларга булыр. Сез анда әле яшәмисез? Юк, әле без анда яшәмибез. Ага. Күрә. Әлеге анда, ну, балалар белән мәктәптә укучы балалар яшәве читендер инде анда. Юк инде, сез дә бит инде килеп йөрисез өйдән. А? Алай читен түгел инде, ерак түгел бит. Кайда ул сезнең? Теге әйтергә ярыймы аның теге урынын? Билгелеме инде ул? Так. Сезнең якларда. Безнең якларда. Сезнең Булды. Так, безгә май кирәк, ә майны чыгарып куймаганбыз. Үзем чыгарам. Таптыңмы? Булырга тиеш. Бар юк. Майма бу, балма бу. Эчеп кара. Эчеп кара әле. Кара, ничә ел салдыгыз йортны? Ничә ел салдыгыз йортны? Безнең инде салынып беткән ел әзрәк. Бераз сеңсен дип, утырсын дип. Әзрәк тотып шулайрак. 3 елмы, 2 ел? Бер елда салдык. Бик озак тотмагансыз икән. Әйдә әле, үзең бисмилла әйтеп. Бисмилла әйтеп. Ярар, тагын җәй көне инде. Ну, башта сабантуйлар эшләдең инде, аңлашыла. Сабантуйлар, мәҗлесләрдә җырлаулар инде. Аннан соң ял итеп кайттык. Аннан соң мин Ялны кая сайладыгыз? Мин Төркия, Мисыр. Без Төркиядә булдык. Думбай. Төркиядә булдык. Аннан соң инде мин үзем генә дә бу бөтен суган салып бетермим инде мин. Кирәкми, юк, кирәкми, ничек дисең, монда теге ничек тоемлыйсың үзең шулай. Аннан соң кая булдым? Казахстанга барып кайттым мин. Казахстан нишләп җөрдең анда? Ял итәргә. Ял итәргә? Әйе, Булат. Менә без бит инде уйламыйбыз. Казахстан гына дип карыйбыз, әйе бит. Тауларга. Касим Жомарт Токаевка. Әйе, тауларга барып менеп, тау елгасыннан йөзеп, шундый. Анда гаилә белән бардың син? Юк, үзем генә. Кара кызык сине. Хатын шулай җибәрәме сине бер үзеңне генә? Җибәрә. Бар, Азат. Дөнья күреп кайтырсың. Эш буенча да бардым мин. Ял итәргә дә шунда. Эш буенча да. Әйе. Эш буенча да. Бу теге бизнес буенча инде. Бизнес буенча, әйе. Аңлашылды. Ярар. Шуңа күрә аннан соң Казахстан, Төркиядә Сабантуйда булдык. Анталия шәһәрендә. Менә без ял итәргә бардык шул вакытта. Сабантуй да килеп чыкты. Менә Ходай. Карагыз әле теге, ана гадәттә WhatsApp язар бит. Карагыз әле, монда Төркиядә ял итеп ятучылар юкмы, артистлар? Сабантуй бар, кереп җырлап чыгып чыгып китәргә кирәк иде. Искә төште чатлар. Чатлар шай, чатлар шай язалар бит. Кереп җырлап чыгып китмәссез микән дип. Азат. Әле Алсу монда 15 чакрымда гына Сабантуй бар икән, ә кереп җырлап чыгыйк әле. Диңгездән иртәрәк чыгып. Купальниклар белән генә. Алла, Алла. Так. Сез аңлашылды. Балалар ял итте. Балалар ял итте дип инде. Сезнең белән булдылармы? Лагерьларга җибәрдегезме? Әбине алып бардык быел. Беренче тапкыр диңгезгә. Диңгезгә. Әйе, самолетка утырдым дигән кеше, барым дигән кеше билетны аңа әйтмичә генә алдык та. Паспорты бездә иде. Әйе, түләнгән инде бармыйча кала алмый. Ошаттымы? Бик ошатты инде барыбер. Бик вакыт урама син аны. Юкмы? Ярый, ярый, шо, ярый, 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 әйбәт. Заманасын барыбер. Без блендер, блендер белән шыштыр-пыштыр итәргә булдык. Мин плов пешерергә яратам, нәрсә пешерсәм дә плов килеп чыга. А, шулаймыни? Урыс нәрсә җыйса да, үзегез аңлыйсыз нәрсә килеп чыкканын әйтеп тормыйм. Шулай гына итимме? Ярый, ярый, ярый. Азат нәрсә генә пешерсә дә, ә мин плов пешерергә яратам. Плов ашадым, бик яратам плов пешерергә. Миндә Кукмараның Мин дә яратам бит плов пешерергә. Кукмара казаны урамда. Минем дә. Әйдә без бер батл оештырабыз. Яисә киресенчә пешереп чакырабыз. Халыкны. Халыкны әйе ашарга. Һәм теге ярыш. Кай кемнең пылавы тәмлерәк икән соң? Ә син нинди дөге кулланасың, Азат? Мин базардан инде ни бирә. Юк, инде алай димә. Инде син кара чыкты безнең. Кара нинди әле ул? Девзира, лазер. Лазер, лазер. Басмати. Лазер, лазер. Лазер. Әйе. Мин лазерный белән генә. Лазерный белән. Ансы да әйбәт. Ярар, балалар темасы булды инде. Балалар инде безнең лагерьга җибәрдегезме? Артист баласы лагерьда ял итәме? Ял итә. Безнең инде Аяз шул биюләре буенча лагерьга барды инде, Чебоксарда булды. Аннан соң Кемнәр белми, аларның спортивный бальный танцы белән Әйе. шөгыльләнә. Аяз инде җәй көне ял итмәде. Бик бик уңышлы. Аяз инде ял итмәде җәй көне. Ул көн саен аның булды безнең. Нәрсә булды аның? Тренировкалары көн саен. Сабантуйга да кайтмады. Менә сиңа. Әйе. Шуңа күрә ә Ильяс мәктәп лагерена йөрде, безнең белән булды, авылга да кайтты, шулайрак бергә йөрдек инде. Ә әйтмәдеме соң Аяз? Нинди җәй инде бу? Ялда Юк, юк, үзе теләп. Ә, үзе теләп. Без, без түгел. Без мәҗбүр итеп түгел. Менә, менә ансы яхшы. Үзе теләп. Менә ансы яхшы. Кара әле бу. Бу нәрсә булсын? Чечевица әйттем бит. Ясмык дип. Ясмык. Ана бит ни исе килә? Кара, иснәп кара. Борчак. Әйе, борчак исе бит инде бу. Шул борчак түгелме соң инде бу? Ой, кара әле син боларның кастрюльләре. Бик файдалы диләр бит инде, бик файдалы. Файдалы, файдалы, чынлап та Әйе. файдалы. Шуңа күрә Суны кыздырып алабыз. да. Җиңелчә. Сездә өйдә кеше бар икән, пычакта кайралган. Чынлапмы? Кая әле? Мин үзем дә белмим бит әле. Бу яңа пычак бит. Яңа пычак әле. Җәй көне яңа пычак алганнар. Сезнең Кара әле, кырылмаган да бит ул. Бу син бит әле беренче кеше белән кулланучы. Үзенә төшеп карай, кара. Пешерәсе килеп тора, беләсезме? Кара син. О, бездә мондый пычаклар юк әле. Кагаз кискән күп. Кара әле. Бөтенләй. Бераз ит кертеп җибәрик дип. Фильмне туры итер. Да. Һәм инде концерт. Концертлар. Сольный концерт. Син э, куярга уйлыйсың бугай, куясың. Э, Алсудан башка бу. Ну, Алсу киләме инде анда? Алсу киләчәк инде, әлбәттә. Мин... Ну, хедлайнеры син инде. Әйе, сольный концерт. Азат Фазлыев һәм Алсу. Э, Алсу балалар белән булганга вакыты юкмы? Күбрәк шөгыльләнергә. Әйе, балалар белән дә шуннан соң инде ул теге бөтенләй концертка йөрми дигән сүз түгел. Әйе, алар бергә чыгыш ясыйлар. Әйе, минем концертларга кунакта булып киләчәк. Ләкин шундый бер ул күптәнге хыял. Синең? Әйе, минем дә. Алсу бу уртак сөйләшеп фикергә килгән шундый нәрсә семейный әйбердән соң барлыкка килгән әйбер. Үземнең шулай киңәшмәдән соң. Шуңа күрә инде үземнең дә бер концертлар белән бер тур йөреп чыгасың килгән. Әйе. Синең ул тур көз көне башланамы, яңа елдан? Яңа елдан, январьдан башлана бу, гыйнвар аеннан. Ага. Алла бирса, Татарстан буйлап программа әзерлибез. Бу чыккачтан беренче концерт. Барса үзгәчә булырга тиеш, башкача булырга тиеш. Син бу булырга тиеш түгелме соң инде бер? Менә бу пандемия пандемияләр вакытында Әйе, әйе. Буламыйча калды. Әйе, мин бит хәтерлим, син нәкъ менә үзең чыгарга теләгән идең. Шундый концерт белән. Әйе. Бу шул кичектерелгән концерт хәзер инде әлбәттә яңа җырлар белән баетылган. Әйе, яңа җырлар, программа, команда, башка яктан теге минем ачылып бетмәгән якларда күрсәтү дә булачак. Шуңа күрә бик Кайсы ягың ачылып бетмәгән? Әйе, бар әле минем ачылмаган чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре, чишмә дигән шул җыр чыга. Шуңа күрә күрешербез. Күрешкәнче. Казандагысында әйтеп булсын сиңа Казанда. Казанда безнең булачак 24 февраль. Алла бирсә, Уникста. Инде билетлар сатуга чыкты. Шуңа күрә алла күрешәбез. Башкача мине күрерсез. Син париклар киеп чыкма инде, яме, башкача дигәч. Алдырам мин бөтенләй кимәс. Пляж булса әле ярый. Ярый, дуслар, бездә, безнең дә эш бетте диярлек. Монда Кабар башлады. А? Безнең эш бетте инде монда, тукта, безнең эш бетте бит инде. Әйе. Без хәзер моны кыздырып алабыз да, монда тондырабыз да, блендер белән шылтыр-пылтыр. Ә, төп эш калган. Без әле тоз салмаганбыз сезнең белән. Әйдәгез, тоз салабыз да һәм инде берникадәр реклама карыйк Тәмле көрәш тапшыруында. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Дуслар, исегезгә төшерәбез. Э, безнең бүген яңа сезон старт алды. 11 сезон. Ул вакыт аралыгында Азат ничә тапкыр килгәндер инде? Ну, Алсу белән күбрәк килдегез инде сез. Шулай бит? Үзем генә килгән булды. Үзем дә килгән булды, әйе. Ике тапкыр үзем килгән. Ну, хайран иде, хайран. Бу вакыт аралыгында инде синең ике балаң туды. Әйе. Олысы бар иде инде. Олысы бар иде, анасы Ильяс туды. Анасы. Менә улыбызга 10 яшь, э, һәм Зифа 2 яшь. Зифа, Зифа инде хәзер э, күренә башлады интернет та социаль челтәрләрдә без инде. Эшли башлады. Эшли башладымы? Башлады. Контент. Контент Контент өчен кулланырга буламы инде хәзер? Була, була. Әйе. Нинди һөнәрләре бар? 2 яшь хәзер. 2 э, яшь булды менә безнең июнь аенда. Сөйләшә. Инде җөмләләр белән сөйләшә башлады. Тфү. Сиңа кем ди? Әттә, ән... Әти ди. Әти ди. Әти ди, әнисенә әни ди, абыйлар ди. Э, ничектер. Абыйлар ди исем белән түгел? Э, абый. Исемләп әйтми, абый гына ди. Икесенә дә абый, абый. Э, ничектер барыбер менә тагын да кызның тәмен белә башладым Булат. Әле, әле. Рәсемнән. Ул килеп кочаклап, әйләндерә генә, әйләндерә. Яратам дип әйтеп, үбеп. Әле аякларын сиңа салып йоклап китсә, шулай, ой, кереп китәсең. Безнеке инде 5 яшь, әле һаман да шулай, һаман. Бару кечкенә. Әйе, әйе, әйе. Һаман да яраттыра. Э, музыкага сәләте кызыксындыра инде. Э, Менә Аллага шөкер. Бармы, табигать ял иткәнме? Бар. Э, бар, бар. Э, нәрсә бит, ул бит инде ишетәсең, без музыка булгач барыбер җырлап җөргәннәрен, э, көйләп йөри, җырлап йөри, машинада акырып җырлап җибәрергә мөмкин. Теге оялмый, оялу дигән әйбер юк. Теге тональностьлар буенча, ноталар буенча да теге төгәл эләгәме? Төгәл эләгә. Шуңа күрә ноталарны. Мин бик шат. Теге кызыбыз да теге бөтенләй бит инде артист гаиләсендә туып, бөтенләй җылы йөрмәсә сәер булыр и аннан соң шикләр чыгарга может. Андыйлар бар бит ул. Шуңа күрә ул яктан бик музыкаль яктан. Балалар бакчасына әле бирмәдегез? Йөри. Бер яшьтә өч айдан. Бу әле теге... Ясельныйга. Әй, час, частный, әйе, садикка йөри, балалар бакчасына. Ясельный группада бер, ничек дип әйтим, Проблема юк. Проблема юк, жылаганы юк, калмый дип әйткәне юк аның. Ул ияләшкәнме шунда? Ияләшкән бугай инде. Безнең өчесе дә шулай ияләшкән. Әйе. Ну, сезне әйдә, күреп булмый бит инде. Әйе, шуңа. Сез эштә. Шуңа күрә. Инде бала? Әйе, әни кебек, безнең әнинең копиясе инде. Шундый кыз бөтенләй икенче төрле. Итәкләр киеп китә, күлмәкләр менә торып. Өйдә икенче төрле атмосфера. Кызга күбрәк тә китә әле ул аңа. Китә. Азат. Син сау булсын. Әзер бул әле. Минем очракта өчкә тапкырларга кирәк. Берүк-берүк исән сау булсыннар, әйтәм, мин дә исән сау булсыннар дип инде. Сау сәламәт, акыллы, тәүфиклы балалар булып үссеннәр. Амин, шулай булсын. Э, кем булса да анда, малай булса да, кыз булса да әйтәбез. Я, инде э, җырларга, репертуарга килгәндә, соңгы вакытлардагы җырларың, җырларыгыз дуэтлар яздырыла инде. Дуэтлар яздырыла менә хәзер. Клиплар да төшерелә. Яңа клип чыгачак безнең. Э, Синдә булып икегезнеке. Әйе. Синдә болыт, миндә болыт дигән. Синдә болыт, миндә болыт. Әйе. Төле. Кушымтасын ну-ка, ну-ка. Синдә болыт, миндә болыт. Синдә булат, миндә булат дигән. Янык бергә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яратып һәм яраталып. Кара, сүзләре бик матур, матур чагыштыру, шундый теге метафора кулланган. Шагыйрәсе кем? Эльвира Ахматова сүзләре. Язып куйды. Гүзәлия көе. Гүзәлияне беләбез. Әйе. Шуннан соң инде үземнең Алсуның әни әниле йорт дигән җыры чыгачак. Клип та чыгачак ул җырга. Тукта ул җыр бар түгелме соң инде ул? Әтиемнең капкалары дигән җыр бар иде. Әниле йорт үзегез. Әти капкага, әниле йорт. Анасын дәү әни, дәү әти. Әйе. Алар юк. Энекәш. Энекәш тә бар. Аннан соң инде минем үземнең чыгачак менә Әнгам Атнабаев сүзләренә Марат Галимов иҗат итте җыр. Э, узган гомер дип атала. Аранжировкасында э, үзенчәлекле итеп эшләдек. Э, ул кеше белән мин беренче тапкыр эшләдем ул аранжировщик белән. Алла бирсә, тиздән ул җырга да клип та, җыр да чыгачак. Әнгам Атнабаевның инде. Әйе. Әле бармы ни шигырьләре? Бар язылмаган шигырьләре. Җырланмаган шигырьләре калдымы? Җырланмаган шигырьләре бар әле. Яхшы, инде уңышлар теләп калабыз сиңа, концертларында да, гомумән, бизнесыңда да, әлбәттә, гаиләңдә дә э, яратылган, теге яраткан ир, әти булып яшәргә язсын, яме? Тапшыруыбыз дәвам итә. Һәм инде Азат без сиңа бер уен әзерләп куйдык. Бу уенны безнең артистларыбыз да, килгән кунакларыбыз да бик яраталар. Без инде узган елда аны бик еш уйныйдырык. Мин сиңа берәр төрле э, бер бирелгән ризыкның исемен әйтәм. Син чамалап ингредиентларын әйтергә тиешсең безгә, хоть бер, ике, өч, дүртне инде. Һәм кайсы илнеке якынча. Туры киләсеңме, юкмы, карыйбыз тикшереп. Син бит инде илләр гизергә яратасың. Илгизәр исемең булмаса да, илләр гизә. Илгизәр ди. Байтабыз. Так, әйе. Эль Эль Пермагронен. Эс, тагы моның исемен әйтеп бетерә торган түгел. Эль Пел Эль Пермагронен. Бәлкем башкачарак әйтер. Эль Пермагронен. Бәлкем шулайрак торыр. Ничектер миңа токмач күз алдына килә. Дөрес, бар монда токмач. Токмач күз алдына. Макарон бар монда, макарон. Макарон инде, әйе. Әйе. Макар, эль, пел. Угу. Сыр. Бар, 100-200 грамм. Әйе, сыр. Аннан соң. Беләсең син? Итальян ризыгыдыр бу. Э, тагын бер ике нин әйт инде. Э, шуннан соң. Суган да булырга тиеш инде шулай. Әйе, суган булырга мөмкин. Э, сливочный соуслар юкмы? Сливки бар. Сливки бар. Бар, бар. Сөт тә бар әле 150 миллилитр. Әйтәм, авыл сөте чын. Авыл чын авыл сөте дип язылган менә монда шулай. Италия ризыгы түгелме? Швеция. Швеция, ну, якын. Тагын бер ингредиентын гына син аның төшереп калдырдың. Ансы иң мөһим ингредиент бәрәңге. Менә, менә шундый ризыклар чыга. Шулаймыни? Моны рагу кебегрәк әйбер бугай инде. Күрдеңме? Куен чигәйме? Менә бөтенесен турадылар, ите юк, менә безнең кебек ул инде бу. Исеме Безнеке кебек. Әйе. Эльпер Магронин, Макаронин дигән кебек. Макарон. Әйе. Ярар, Әйдә, киттек икенчесе. Шәһәре. Оякодон. Оякодон. Оякодон бу корейский, Юк, китайский, тегендәрәк. японский. Японский, оякодон. Әйе. Японский. Монда теге Бу острый инде бу. А, Острый, айда. острый ма бу? Оякодон. Белмим, ашап караганым юк. Оякодон рис бар инде монда. Бар. Дөге әйме? 70 генә грамм. Әйе. Дөге бар. 70 грамм гына бар, 70 дөге грамм. бар. Дөге бар. Буларда инде томат бар шундай бер. Белмим. Ит, ит инде, ит. Бар. Бар, ит, ит, ит. Нәрсә ите? Фил. Фил. Тавык ите. Тавык ите инде, беләм инде, Кая уйнап китте әйтәм. аларга фил? Япониядә бит анда җир дә юк бит анда мондый хәтле генә. Анда фил басса Бер бит. фил инде. бар ди. Тавык ите бар. Бар. Дөге булды безнең. Аннан соң безнең суган. Әйе, суган инде, суган инде, кишер, суган. кишер аларда. Суган, Кишер кишер бик- юк. бик яратмыйлар Үсми кишер. аларда, яратмыйлар кишер. Яратмыйлар кишерне. Менә кишер, әйе, кишер яратмыйлар алар. Син шулай әйтеп тормыйсың. Тозлап, суганлап, менә. Тозлап, суганлап болгаталар да. Тавык булгач, тавыкның нәрсәсе бар инде? Тавыкның Тавык сала. Күкәй. Әйе, күкәй. Мин әйтәм, ой дигәч тә әйтәм, күкәй. Әйе, йомырка. Йомырка. Күкәй. Һәм шуларны Йомыркасы бар. тәвеш-тәвеш китерәләр дә шундый ризык килеп чыга икән. Менә бит. Бик аппетитный күренә. Бик үк аппетит. Менә бит рис дигән менә бит длинный. Мин аны дегесе кая салган да белмим. Эчендә кайдан болгатканнар бугай инде. Болар бу беләсеңме нәрсәгә күбрәк ошаган? Минем яраткан ризык сыраматык дигән. Сыраматык. Сыраматык. Нәрсә бу? Ага, так. Һәм инде тагын өченче ризык энчилада. Энчилада? Чила түгел, юк, чилада. Энчилада. Энчилада. Монысы мексиканскийлар түгелме? Молодец! Чынлапмы? Әйе, әйе, чынлап. Ничек шулай туры тидердең син аны? Сүзе әйтелешләрен шундый мексиканцлар кебек әйтәсең син. Энчилада. Энчилада. Синнән күп әйбер тора. Кайткач әйтермен хатынга. Мексиканецың кайтты синең ди. Швейцарец була алмаган, конечно. Мин бик күп мексиканский сериаллар карадым, шуңа. Шуны әйтеп Заманында. Үсмер чакта. Так, безнең нәрсә монда? Суган? Әйе, молодец, ну суганны беләсең син. Ага, суган. Суган. Мексиканцы нәрсә ярата инде, нәрсә бар инде аларның? Шул ук, Ай, токмач, әлеге дә баягы. тавык. Тавык, менә шулай, е, Тавык. тавык инде аларда, тавык. Тавыкны суган белән кыздырып болгаталар. Кызгат болгаталар. Сыр. Сыр си уалар, әйе, сыр бар. Аннан соң помидор да Помидор яраталар, менә помидор. Менә шуны әйтәм, помидор яраталар. Помидор бер штук, әле тагын собственным соку да кирәк дигәннәр монда. Шуны болгатып, итеп, Кыскасы менә мондый тортильялар ясыйлар да. Әйме? Менә мондый тортильялар аларның безнең теге күз икмәк кебек нәрсә инде. Камыр, түгәрәк. Шуларга төрәләр дә. Күрдеңме? Болар моны тавада кыздырып пешерәләр дә инде башта. Аннан соң итне эченә төрәләр. Әйе, әйе. Өстенә соус салалар, сыр. Һәм миңа калса моны духовкага салганнар бугай. Моны да пешерә башладылар. Тавыкны шулай иткәннәр дә инде, яшелчә белән. Яшелчә белән нәрсәдер эшләп, кыздырып, пешереп, төргәннәр дә, хап духовкага салганнар да. Энчилада. Ә шундый энчилада килеп чыккан. Бик әйбәт. Булды. Миңа калса, бу бирем өчен сиңа 5 ле куярбыз, яме? Монысы 5 ле, ә хәзер инде карарбыз. Таба синеке микән, юк микән? Хәзер тикшереп карарбыз. Я, дуслар, хәзер дегустация ясыйбыз һәм хәзер инде билгеле булачак Азат җиңдеме бүген тапшыруда, юкмы? Оттымы менә бу Кукмара табасын, юкмы? Берничә мизгелдән аңарчы кабаттан әйдәгез әле. Безнең белән инде 10 ел рәттән бергә безнең белән атлаучы, безнең спонсорыбыз булучы Кукмара металл савыт-саба заводына зур рәхмәтебезне ирештерик. Һәм инде, дуслар, барысын чакырып калабыз Кукмараның фирменный кибетләренә әлеге табалар, кәстрүлләр, казаннар, артыннан казан, учак һәм башкалар һәм башкалар. Анда бик киң ассортимент. Менә әле быелны гына без үзебезгә Үзебезнең мантоварканы яңарттык, заводларына бардык. Менә шундый нержавейкадан, менә мондый нержавейка димме? Шундый супер мантоварка бүләк иттеләр. Ну, кунакка баргач бүләк иттеләр инде. Әйе. Ул менә шундый, шундый, шундый матур. Аны аерым э, пароварка, мантоварка һәм инде аерым кастрюль дә кулланып була. Менә аларның күп кенә табалары шулай теге 2 в одном, 3 в одном функционалы зур инде, зур. Менә монысын да күз алдына китерәсез битме? Бу электр плитәсенә, газ плитәсенә менә болар икесе дә һәм индукцион плитә эчендә ярый торган шундый продукция чыгаралар. Так, э, Кукмара металл савыт-саба заводы инде вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Үз күзләрем белән күреп кайттым. Әйе, 100% рас дип әйтәм. Э, аларны инде алырга мөмкин э, фирменный кибетләрендә Кукмарада һәм Казанда 4 кибетләре бар. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23Б һәм дә инде Э, Ленинградская урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында. Шулай ук алар актив социаль челтәрләрдә алып баралар. Аларның менә бар социаль челтәрләрдә язылып, анда төрле-төрле акцияләр уза. Э, шулай ук э, төрле акцияләрдә катнашып, андый, тегендей, мондый бүләкләр отырга була һәм ташламалар отырга була. Язылыгыз аларга, күзәтеп барасыз. Яңалыклар артыннан үзләренең рецептлары да бик күп. Менә. Азат, Тукта, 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 тукта. Менә торсын әле, яме менә шунда бик ерак. Кызыктырдым мин Азат. Кызыктырдым әйе. Чынлыкта исә безнең менә кемнәр башыннан карый бүгенге тапшыруны ингредиентлар арасында артыгы нәрсә булган дип уйлыйсың? Лимон. Помидор. Помидор салмыйлар икән монда. Миңа калса, зрә. Салырга кирәк. Помидор бит инде ул. Үзгәртәбез. Тәмле тәм бирә. Тамырдан үзгәртәбез. Менә Ну, лимонын инде кырыйга салганнар. Без менә лимон салмаган идек. Шулай кырыйда алып бетә, анда салмыйлар. Әйе, салмаганнар, кырыйга гына куйганнар, миңа калса, шулай ук. Кара, бер нәрсәсе дә аермый. Һәм башта кабып карыйм башына, әйме? Һәм пюре ясаган, күрдеңме? Син менә анда пюре ясап дөрес эшләгәнсең. Ярар, Ләйсән әйткән әле, а? Блендер белән җегетләр шыш-пыш китер. Мин башына килмәс. Так. Бәлкем тәмле түгелдер ул. Ммм. Ары беләсеңме, Помидор бу кирәк беләсеңме, булганмы? Кирәк, кирәк булган, юк, кирәк булган помидор кирәк. Тәм бит. Бу миңа беләсеңме, сен хәтерләтте. Балачакны. Э, борчак боткасы. Ләкин мин борчак боткасын яратмыйм, ул куерак буладыр, әйме? Аның тәме үзгәрәк буладыр, һәм анда помидор салмыйлар, шуңа яратмыйм мин аны. Бу шундый сыек, рәхәт. Кара, бу чынлап та бик җиңел, бик тәмле. Менә үзең ашап карарсың, әлеме? Бик тәмле ризык булган. Молодец! Болай булгач инде, болай булгач инде мин сиңа бик теләп, бик рәхәтләнеп 11 сезонда беренче тапшыруыбызның җиңүчесе дип сине билгелим дә һәм бу Кукмара табасын сиңа бүләк итәм, яме? Бүләк итәбез. Миннән генә түгел, ТМТВ телеканалыннан, тәмле көрәш тапшыруыннан бу сиңа. Һәм әлбәттә инде Кукмара заводыннан. Азат хезмәт итсен, тузан җыеп ятмасын, алып кайт та. Кайткач кына пешеп бир. Жир хатын берәр нәрсә кыздыр дип. Ясә үзең кыздырып бир. Алла бирсә, рәхмәт бик зур. Яме? Э, Кукмара табаларына. Теләкләрең булса тамашачыларга әйдә Азат, эфир киңлеге синеке, рәхим ит. Мин бик шат. 11 сезонны нәкъ мин килеп монда ачып җибәргәнгә, шундый тәмле ризык пешергәнгә, Күңел рәхәт булганга. Плюс бер рецепт сиңа. Әйе, плюс бер рецепт. Алла бирсә, сезгә дә, безгә дә якыннарыбызны сыйларга насыйп булсын. Күрешеп яшик, сезонны матур итеп башлап, киләсе сезоннарга да күрешергә насыйп булсын. Амин. Яратабыз, хөрмәт итәбез һәрберегезне. Концертыңа чакыр, тагын Концертка килегез. якынлаша башлагач, әйе. Концертка килегез, Алла бирсә, сез дә килерсез. Бергәләп ял итербез. Дуслар, без инде рәхмәт әйтәбез Азатка, килгән өчен, вакыт табып килгән өчен. Сиңа уңышлар иҗатыңда да, концертларда әйтәбез һәм әлбәттә гаиләдә. Яме? Һәм инде сезнең белән, дуслар, әйдәгез, яңа сезонга аяк атлыйбыз. Э, һәр атна саен күзәтеп барыгыз. TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруын, аның әле кемнәр күреп өлгермәгән кабатлаулары да булачак атна дәвамында. Э, мин әйтергә яратам инде тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм тәмле көрәшне һәр атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын!